Тамашачыны зурлап һәр вакыт кул чабып каршылайды. Халыкның яраткан артисты диләр аның турында. Гадилеге, эшкерсезлеге, таланты, кабатланмас чыгышлары өчен Шамкайны тамашачы үз итте. Соңгы юлга озатырга килгән сәхнәдәшләре шулай дип искә ала. Шамкай кебек популярлыкка ирешү кемнең төшенә керә? Күпме кеше кичәнә артист булырга тырыша, аның дәрәҗәсенә, андый югарлыкка, андый популярлыкка ирешә алмый. Дөньяга карашы буенча политолог буларак та әйтеп китергә була. Ул бик журналист ролендә үти торган кеше, публицистика белән дә шөгыльләнгән кеше, барысында җыелган аңа. Мин гомумән уялчан артист, тыйнак артист мин. Сәхнәгә чыгып сүз катуга зал шым була, тамашачы мәзәк көтә. Мәзәкләр барысы да тормыштан алынган. Берәү хатынын узата курортка инде. Ялга узата. Поездда хатыны дигәндә нидә? Поездда кычкыра, "Карама! Алай-булай башкаларга күз салып йөрмә. Күзеңә кайтып йөрмә. Алай-булай бер нәрсә сисәм кирәгеңне бир." Хатын әйтә, "Ишетмим. Алай-булай хыянат итсәң, күрмәгәнеңне күрсәтермен фәлән фәсбәтән." Хатын әйтә, "Ишетмим." Шуннан бу мужик йөгереп барганда поезддан дың итеп бер нәрсәгә баганага бәрелә дә, "Теләсәң нишә?" дип кычкыра. Шуннан хатын әйтә, "Ишеттем" дип әйтте ди. Тышкы кыяфәте белән үк комик жанр артисты диләр Рәшит Шамкай турында. Үз иҗат юлын Галиәскәр Камал театрыннан башлый. Анда ул Казан театр училищесын тәмамлагач килә. 30 елдан артык гомерен сәхнәдә үткәрә. Әнә килә автомобильдә Тахир, Ташкыннарда Ясәви, Казан егетләрендә Мөбарәк. Аның рольләре үзе кебек гади авыл агай энеләре. Ивашка. Что? Минем белән барасыңмы? Куда еще? Күрмәйме председатель башын белән? Якын итә идек. Менә шундый шәхесләр була, үзеңнән-үзең якын итәсең. Гади, ясалмалык юк, рәхәт, актуаль. Мин Рәшит абый белән үзем эшләгән кеше, безне күп очракта чагыштыралар иде кошлар белән. Пилмән ясый. Бер кулга шул хәт оста, нәрсә телик шуны ишетгән кеше. Көндә инде токмаш җәймим. Шулай да ашарга әзерләү күбесе минем өстә. Сәхнәдә тамашачысына иҗаты, өйдәгеләргә тәмле ашлары. Рәшит Шамкайның тукмаш басып аш пешерүен иң якыннары гына белгән. Безнең телевидение архивында сакланган бу кадрлар. Айлар, еллар һәм атналар агар әле. Әҗәл килеп китмәгәндә ишекне кагар әле. Көн артыннан көн үтә торыр, гомер җибен сүтә торыр. Берәүдән мәңге килгән кеше китә торыр. Рәшит Шамкайны Арча районы зиратында җирләделәр. Фәйрүзә Мәҗитова, Руслан Хөснетдинов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы.